Чираттагы кытлау сәлемебез Саратов өлкәсе Балакова районы Новониколаевск эшчеләр поселогына юллана. Бүген үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Кулахметова Наилә Абдрәуфовна каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән шын күңелдән аны улы Рамил, килене Динара, оныклары Эмиль һәм Марсель, кызы Таһирә котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез Пенза өлкәсе Неверкино районы Кунчерово авылында 55 ел элек якты дөньяга аваз сала. Безнең бәхеткә Хак Тәгалә тарафыннан җибәрелгән җир йөзендә иң гади, гадел, олы йөрәкле, мәхәббәтле, бик йомшак күңелле әни ул. Инде күптән үсеп җиткән булсак та, безнең уң як фәрештәбез булып, бар җирдә дә терәгебез, таянышыбыз булып, сөекләнгәнебез тора. Алтын куллы, җылы йөрәкле фәрештәбез. Матур бәйрәм белән сине котлап, яратабыз дип әйтәбез, һәм синең алдыңда түбән генә башыбызны иябез. Син киленең өчендә кайнына түгел, әсердәшче, дус һәм әни була алдың. Ул да сине бик хөрмәтләп яши. Әни, бүген син бик бәхетле, киләчәгең тагын да бәхетле булсын. Син өебезнең нуры, безнең өчен һәр чак олы җанлы, киң күңелле кеше. Таянышыбыз, киңәшчебез, ярдәмчебез, оныкларыңа кадерле дәвани. Тормышыбызга ямь истәп, кайгы хәсрәт күрми, алдагы көннәреңдә дә сау сәламәт булып, мул тормышта безнең шатлыкларга сөенеп яшә әле. Безгә күрсәткән бар ярдәмең өчен олы рәхмәт укыйбыз, сөеклебез. Әни миңа тормыш бүләк иткән, балам диеп назлап үстергән, кечкенәдән биргән киңәшләре китми әле һаман күңелемнән. Әниләрнең изге догасында үтә озын юллар арасы. Аклап аның изге фатихасын безгә әле алга барасы. Кирәк чакта ырышты да безне, мактады да кирәк чагында. Тыйып яшибез әниебез җылысын, чәчәк атып яшьлек таңында. Киләчәккә безгә ишек ачты, кулга биреп алтын аскычын. Бергәләшеп, гаилә учагында без үрәбез тормыш баскычын. Әниебезгә шиксез бәхет телибез, кайгы күрми озак яшәсен, язгы кояш кебек нурлар сипсен, җәйге яшен булып яшнәсен. Хөрмәтле Наилә Абдрәуфовна, матур юбилеегез мөбарәк булсын. Әлеге җыр балаларыгыз бүләге булып яңгырасын. Бәхетле булсын өчен, үгит бирә фикер алышам. Әни генә бары, әни генә, вәгъдәләргә тугры кала тора сүзендә. Әни генә шул әни генә, чын дус иптәш бу җир йөзендә. Әни генә бары, әни генә, вәгъдәләргә тугры кала сүзендә. Әни генә шул әни генә, чын дус иптәш бу җир йөзендә. Әни бит ул шундый, әни бит ул, күңелемне быйык иттермәс. Әни генә мине дөрес аңлар, яклар, намусыма таплар төшермәс. Әни генә бары, әни генә, вәгъдәләргә тугры кала тора сүзендә. Әни генә шул әни генә, чын дус иптәш бу җир йөзендә. Әни генә бары, әни генә, вәгъдәләргә тугры кала тора сүзендә. Әни генә шул әни генә, чын дус иптәш бу җир йөзендә. Газиз булып кала гомергә. Әни мине йөрәгендә йөрткән кебек, йөртәм аны күңел түремдә.